Исәнмесез. Исәнмесез, исәнмесез, исәнмесез. Минем исемем Робин. Мин Финляндиядә, Хельсинки шәһәрендә яшим. Hyvää päivää. Мин татар телен 13 елда өйрәнә башладым. Мин татар телен өйрәнә башладым, чөнки татар теле башка телләргә, мәсәлән, фин-угыр телләренә бик күп тәэсир иткән. Һәм шуның өчен татар теле фин теле дә белән бәйле тел. Хельсинки, Казан, ничә мең чакрым моннан. Башта мин, мәсәлән, интернет аша татар телен өйрәнәм. Һәм аннан соң мин татар теле дәресләренә йөри идем һәм Казан университетында бер ел укыдым. Мин татар музыкасы һәм әдәбияты белән бик кызыксынам һәм менә Финляндиядә яшәгәндә дә татар телен күп кулланырга тырышам.